Безнең гаиләдә укытучылар династиясе, без белгәннән инде әниләр һәм әнинең абыйсы чорыннан башланганын беләбез инде. Әнинең абыйсы белән әни Мәртин авылында туып үскәннәр һәм шунда укытучы булып эшләп киткәннәр. Аннан соң әни Иләбәрдә дә эшләп алган, Ранода да эшләп алган, читтән торып КГУда белем алып, Килдебек мәктәбендә башлангычта, аннары татар теле укытып, аннары инде югары уку йортын бетергәч, гомер буе рус теле булып эшләгән. Мин шушы Килдебек мәктәбендә 10 ел укыдым. 10 ел дәврендә әнинең ничек итеп тырышып эшләгәнен күреп үстем инде. Ул бик таләпчән, бик тирән белемле, бик кешелекле кеше иде. Үз вакытында ул усал да белә иде, булай иде, но шул вакытта бер кешене дә рәнҗетмәү ягында тора иде. Безнең дә шундый булыгыз, гадел булыгыз, таләпчән булыгыз һәм иң беренче үзегез эш күрсәтегез дип өйрәтеп үстерде. Мин 10нчы классны бетергәнче гел рус теле укытучысы булырмын дип үстем инде, әнием рус теле укыткач, 10нчы класска җиткәч кисәк кенә үзгәрде фикерләр дә. Кирип киттем чит телләр факультетына, француз теле һәм немец теле укытучысы булып чыктым. Һәм 89нчы елны бетереп, эшкә кайттым үземнең туган авылыма. Һәм 2020нчы елга кадәр мин эшләдем шушы Килдебек мәктәбендә. Тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып та, укыту эшләре буенча директор урынбасары булып та, француз теле укыттым, вожатый булып эшләгән көннәрем дә булды. Мин шушы Килдебек коллективына, гомумән Сала районында укытучылар бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин бу гаиләгә 1990 елда килен булып төштем, тәрбияче булып. Укытучылар гаиләсенә килеп төштем инде, шул елдан бирле детсадта тәрбияче булып эшлим. Әни белән бергә 22 ел бергә яшәдек, Аллага шөкер. Детсадта инде балаларны яратмасаң, тәрбияче булып эшләп булмый. 30 ел тәрбияче булып эшлим хәзер үзебезнең авыл детсадында, Кояшкы балалар бакчасында. Ирем шушы мәктәптә гомер буе эшләде инде, 31 ел буе, башта директор укытучы булып, аннан соң директор булып, аннан тагын физкультура укытучысы булып, һаман да шул эшли. 4 балабыз бар. Икесе инде хәзер эшлиләр. Олы-улыбыз Казанда укыта. Инженер лицейда физика дәресләр укыта. Кызыбыз тоже укытучы булып эшләп алды. Рус теле укытты, әбисенең һөнәрен дәвам иткәне. Үземнең бу һөнәрне сайлаганыма үкенмим. Укытучы, тәрбияче ул балаларны яратырга, ата-аналарын хөрмәт итәргә өйрәтергә тиеш инде.